Гүлсерин, анан соң буйларыгыз хакында да сөйлөшүп өтөсү киле. Бу инде эң популяр суроолордун бирсидир. Менә ижадыгыз башында бу сезге оорлуклар кетирмедиме? Рәшит Вахапов фестивалында эшләгәндә Гүлсеринге 3 кию дигән программаны куйдык. Анда безнең Азат та, Рәнис, Артур Шугаепов катнаштылар. Өчесе дә 3 төрле буйда. Һәрберсе белән дуэт җырларга кирәк. Әлбәттә мин Азат белән җырлый торган җырларга озын үкчәле туфлиләр карадым инде. Тормышта менә уйламыйм да, Ничек бар шулай? Иң мөһиме сезгә рәхәт. Азаттан кала, тагын кемнәр белән дуэт җырлар идең? Азатта белән инде аны Илнар Миранов белән җырлыйсым килә. Без дуэт җырлаган идек, укыганда, бергә укыганда. Бәлки Салават абый. Анда уйлар юкмы? Ой, мондый бәхет Тәтерме. микән. Һәм тагын шуңа игътибар иттем, бүгенге көндә синең энең дә сәхнәгә тартыла шулай бит. Әйе, җырларга бик нык ярата. Кичкенәдән. Менә ул хәзер Казанга күчте инде, гитара бүлегендә укый. Менә хәзер безнең белән концертларда да йөри. Уңышлар гына инде аңа. Соңгы сорау. Менә әтине дә искә алып үттек. Әтиегез дә шулай бит. Ялгышмасам, күптән түгел бер тапшыруга сез аның белән бергә барган идегез. Әти баянда уйный безнең. Менә беренче өйрәтүчеләрем дә җырга, моңга әтиләрдән, әниләрдән килгән. Әти һәм минем кайнана була инде Азатның әнисе. Әнкәй алар катнаштылар Халык җәүһәрләре дигән фестиваль була бит инде. Шул фестивальдә Рифат Ахметович шундый кызыклы гына дуэт ясады. Әти баянда уйнады, әнкәй инде җырлады. Шул форсаттан файдаланып, без әти белән Казанда Тәртип радиосына килгән идек. Анда чыгыш ясадык, рәхәтләнеп җырладык, күңелләр тулганчы. Менә әти белән чыгыш ясау, ул күңелдә аерым бер хисләр уята торгандыр. Мин инде кичкенәдән әти белән җырлап үскән кыз бит инде. Шуңа күрә ул мине аңлый. Кичкенәдән әти белән конкурсларда йөрдем мин. Аларга бик зур рәхмәт. Иң рәхәте чынлыкта да үзеңнең өйрәнгән әтиеңнең баянына, әтиеңнең уйнавына, ул аерылып тора, кстати. Һәрбер баянчының уйнавы аерылып тора. Монда инде әтиеңез бөтен нечкәлекләреңне беләдер, шулай бит. Бәлки шулайдыр инде. Кайнана әнкәйдәген әйтеп куйды. Кодага җырларга рәхәт дигән фикер килде менә. Ул мине кайнатландырды инде. Инде бәлки эшенең остасы. Гүлсерин, бик зур рәхмәт. Алга таба да уңышлар телибез. Рәхмәт килгәнеңә. Рәхмәт үзеңә чакыруың өчен. Гүлсә, бик зур рәхмәт. Һәм сау булашабыз. Сау булыгыз. Пока.